Исәннәрмесез, хөрмәтле халык авыз иҗатын яратучылар, музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Моң сандыгы сәхифәсендә без бүген яңадан кубыз турында сөйләшәбез. Кубыз безнең иң борынгы уен коралларының берсе һәм бүгенге көнгә кадәр сакланган традицион уен коралларының берсе. Кубыз бик тыныч, ипле уен коралы. Шуңа күрә инде күпчелек бу уен коралында хатын-кызлар уйнаган дигән шундый чыганаклар бар, мәгълүмат бар. Инде әйдәгез әле кубызга күз салыйк. Менә минем монда кубызлар кичкенә күргәзмәдә бар. Менә күрәсез. Бу кубыз инде тагын искә төшеп китим. Бездә Казанда эшләнгән кубыз, мондый кубызлар ясалынмый. Бу инде хәзер тарихка кирип калган кубыз дияргә була. Моның авторы остасы Таһир әфәнде. Әйтергә кирәк, кубыз турында хайран күп кенә халык авыз иҗатында мәгълүмат сакланган. Мәсәлән, кубыз чиртү диләр, бит. Кубыз чиртү кубызда уйну дигән мәгънәдә. Яки әйтәләр кубызга бию. Кемнеңдә булса, кемнеңдә булса теләге кушуына буйсынып эш итүен, эш эшләү дигән мәгънәдә була. Аннан соң әйтергә кирәк, кубызда уйнау гади уен коралы шикелле тоела, ләкин шулай да кубызда төрле принцип бар, уйнау принциплары. Мәсәлән, мин үземнең игътибар иткән бар, якут халкында шулай уш белән алалар, һәм дә инде шундый бармакның шушы ягы белән бәреп уйныйлар. Кыргызларда игътибар иткән бар, кызлар ничек уйныйлар матур итеп, шулай итеп чиртеп. Шулай ук булай уйнарга була, кире бәреп. Төрле алымнар бар. Һәр халыкның үзенең алымнары, ләкин инде бүгенге заман кубызчылары, алар инде төрле асулларны, алымнарны кулланалар. Димәк, әйтергә кирәк, безнең кубызда музыкантлар уйнап күңелне тынычландыру түгел, шундый сүз бар, хамуза терапия, мәсәлән, якутларда. Бу уен коралы, уен коралын тыңлаганда кешенең баш авырту кими, кан басымы тигезләшә. Аннан соң гомумән музыка тыңлау ул стресска каршы яхшы була. Кешене тынычландыра. Гомумән кубызлыгына түгел, гомумән музыка уен коралы бигрәкләрдә борынгы музыка уен коралы ул кешене тынычландыра. Ул ничектер кешенең күңеле белән космик ниндидер дулкынлар белән тиңдәш, шуңа күрә мин уйлыйм, кеше тынычлана. Инде әйдәгез сүздән музыкага күчик. Бездә кунакта яңадан музыкант, кубыз ясаучы музыкант, Казанда иң оста кубызчы һәм кубыз ясаучыларның берсе Илдар Гиматиев. Ул безгә бүген урта кубызда уйнап күрсәтер. Дөресрәге бар түбән тавышлы, югары тавышлы һәм урта тавышлы кубыз бар. Ул урта тавышлы кубызда уйнап күрсәтер. Игътибар итегез әле, нинди алымнар куллана Илдар. Илдар, рәхмәт. Зур рәхмәт, Илдар. Һәр вакыттагыча искиткеч матур булды. Инде кубыз турында тагын бер-ике мәгълүмат. Без беләбез, кубыз уен коралы бу традицион уен коралы. Безнең регионга гына түгел, бигрәк тә
Урта Азияда, Сибир якларында, мәсәлән, Якутияда ул уен коралы инде традицион уен коралы гына түгел, ә инде традициядән өстәрәк тора. Ул яшәү рәвеше, шундый яшәү рәвеше шикелле булып тора уен коралы. Әйтергә кирәк, Якутияда фестиваль уза, даими фестиваль уза. Сез әйтерсез, ел сайын фестиваль уза. Кубыз, Хамус дип аталганда, Хамус фестивале. Юк. 3 елга берме? Юк. 10 елга бер тапкыр уза андый фестиваль. Һәм бу елны, Аллага шөкер, бездән Татарстаннан ялгышмасам 3 музыкант барды. Һәм хәтта исемнәр яулап кайттылар. Менә шундый куанычлы хәбәр. Аллага шөкер, Кубыз традициясе да бездә үсеп килә. Инде шушының белән безнең сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашларга.